Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа ғасыр каналында Ақым сәғәте ташурының чираттағы чығарылышы. Бүгін студиябызның қунағы танылған жәмәғәтшіліктісі, танылған язушы, тарих фәндәре кандидаты Фәузия Бәйрәмова. Исәнмесез, Фәузия апа. Исәнмесез. Фәузия апа, менә тамашачыларға тәқдим иткәндә, мин инде сезнең күпмедер дәрәҗәдә тормышта ирешкән уңышларыгызны, исемләрегезне җиткердем. Әмма ләкин Түп тағын бір сізнің юнәлішігіз, тұрмыш сұқмағызда ерішкен қызметігіз, сіз Татар Милли Хәрәкәті лидері уәкілі, хәм Татарстанда сияси оппозиция уәкілі деп әйтік. Оппозиция дегенінен біздің халықта шунда оқ ниндидер бір қорқу хисі барлыққа келе, оппозиция сөзін ол нешіктер мені душман етіп көз алай башлай. Сіз өзіңіз нешік қабыл етесіз мені бұл бейені? Дұрысын еткенде, мен милли сиясетші болырмын деп те, милли хәрәкәтінің алғы сафларында болырмын деп те, хәтті қаршы тәңкет етірген оппозиция болырмын деп те ойламадым бір қашанда. Оңа әзірленмедім де, ойламадым да. Шетелдерде кебек біздің оның үшін мақсус оқу йортларында да оқытмадылар. Оңдай саяси білім де алынмады, әдәби, тарихи білім болды бетінде. Әмі ләкен 90-шы елларда шулай келіп чықты, дүния қойны, милләт көтәрілі, әйтір сөзлер көп, әм мені Аллах тағыла шулай кетіріп шығарды, милли қарекетінің ең алғы сафларына басырға тұры келді. Шушыны үйіштұрыға, шушы тарихын яздырға, бұлдырыға, өз сөзімні әйтірге, әм нендейдір қызметті қалдырыға милләт үшін. Мен қатты әйтір едім, менің ғұмірімнің ең бәқітлі еллары ненде деп сұрасалар, мен шошы 90-шы елларын айтыр едім, милләт үшін күрәш еллары деп айтыр едім. Хәм оппозиция болуда ол дүния үшін ол бек нормальный хәл. Хәтті шетелдерде, мәселен, Японияларда оппозиция болмаса, оларыны мақсус болдыралар, чүнкі бір яқлығына қараш бұл алмай, өсіш болмай. Бір яқлы қарашыны тәңкет етірған, яғни кемшіліклерін көрсетіп отырған екінші яқлы қарашта болырға тиеш, һәм юнәлештә болырға тиеш. Біз менә милли хәрәкәт, халық хәрәкәте үзеннән үзе тәңкет итерган линияға бастық жетекшілеріне. Әмма ләкин керек вакытта біз бірләшә дә алдық Татарстан жетекшілері белән. Гілтіге... Ғымым мақсат үшін. Әйі, ғымым мақсат үшін гіл тәңкет әшіп кіне ұятмадық бір-бірі бізіне. Әйтік декларация қабыл еткенде, конституция қабыл еткенде, тәңкетлі-тәңкетлі, бір-бірі бізіне қиыны-қиыны, бір-бірі бізіне ашулана-ашулана, қатірлері біз қала-қала, мәкелелер яза-яза. Әмі әлекін сұңғым нұқтада милет өзмүші қал еткенде, біз енді бары-бір әзірекшігіне де білдік, компромисларға да бардық, әм шушы тарихи документларын қабыл етіп қалдық. Фәузия апа, мына бүгінгі сіздің тәржімеи хәлігізіне қарағанда, һәм сіздің бірінші Қазанға аяқ басқан шырларыңыз белән шағыштырғанда, нешіктер жер белән көк айырмасы кебек. Сіз Қазанға келген Фәузия есімді қыз бала, ол бит театр мәктәбі, театр училищесына келген оқушы, не үшін өзінің тұрмышын сәхнеде дәвам итмәді екен деген сұрау туа? Мен ауыл сұрауының кіл берәлер, мен бір қашанда артистлыққа оқымадым. Мен режиссерлыққа оқыдым, шынке ол уақытта мәдени институты юғы еді. Хәм мен бік әйбәт язғаш, Шабар районы редакциясында әшіләген уақытым еді, сценарийларда язайдым, пьесаларда язайдым район үшін. Бік әйбәт язғаш, мен айттілер, мен әшушындай оқу ерді бөлігі ашыла, бірінші тапқыр, орта білім білен алалар, мәдениет институтына хәтлі әзірлейлер, барырға тілегіз жоқмы деп. Мен әлбәтті ризалығымы бердім, бік жеңілігіне кіріп те кеттім, оның тамамлап та шықтым, хәм шошы диплом білен телевинияда ішләдім, режиссер ярдәмшісі, ассистент болып, хәм онда оқуымның мен файдасы болды. Әйтек пьесалар язғанда мен енді біліп жазайдым, нешік азырға керек деген. Әмі тағын бір тапқыр қабатлап айтам, артистлар дұрыс аңлай көрсінлер, бірде оларны теге шетке қағу кемсету түгіл. Менің бір қашан қиялымда да болмады, ондай мына тоқтали сахнаға шығып, өзімді көрсетейін, артист болам деген. Әмі ләкен тұрмышылай кетіріп шығарды, ол оқу йортын тамамладым. Ол оқу йортын тамамлағаннан соң ол ғана жетмеген деген аңладым.
Минем инде хыялымда бар, барыбер югары билим шушы татар тили буенча алу, эдебият буенча алу. Минем туганнарым да шул окуу йортларында окудулар, апам да окуду, сиңилерим да шунда окуду. Һәм инде мин әзрәк вакыт үткәч булса да, шушы Казан дәүләт университетына барып кирдем. Әлбәттә, кайбер язучылар мине монда баруны теләмәделәр. Әйтик, Нурихан Фәттах миңа бик каты әйтте, анда язучы буларак син битергә мөмкинсең, син бик әйбәт язасың дип. Мин ул вакытта мин яза башлаган идем, беренче повестьларым чыккан иде. Әмма ләкин шунда миңа Ринат Фарис әйтте, һәм Ринат Мөхәммәдиев тә әйтте, Фәүзия югары белем кирәк, менә әйбәт язсаң да, ул сиңа системага салачак дип. Шуңа күрә мин университетта укыганыма да бер дә үкенмим, чөнки университет миңа бөтен алган белемемне системага салырга ярдәм итте. Ягъни сез бит инде университетка 30 яшьтән инде узып киткәннән соң, тормышны күргән, ниндидер тәҗрибә туплаган кеше буларак, аңлы рәвештә максатчан шул факультетка барып кергән кеше. Шулай бит инде. Әлбәттә, мин кая барганымны белдем, бик яратып укыдым. Бер дә теге мин язучы, минем инде китапларым бар дип кепрәеп йөрмәдем. Бөтен имтиханнарында бик яхшы гына биреп, әмма ләкин дип булмышым мин тарих буенча якладым. Чөнки тарихка инде омтылышым ул вакытта ук сизелә иде. Миркасим Госмановтан алдым мин, һәм Михаил Худяков буенча мин дип булмышым якладым. Аннан соң аны кандидатлык диссертациясына үстердем. Ягъни күреп торасыз, мин адым-адым менә шу әдәбиятттан тарихка, тарихтан инде барыбер яңадан әдәбиятка, әдәби әсәрләргә алар аралашып бардылар. Ул мине байытты. Гыйлемнең бер кашан артыгы юк. Менә мин үзем гомер буе телевидениедә эшләгән кеше буларак, шул ягы кызыклы, сез әйтеп киттегез, менә телевидениедә режиссер ярдәмчесе булып эшләдем. Сез менә бу студиядә эшләгән елларыгызны искә аласызмы? Әлбәттә, нәрсә бирде ул сезгә тормышта? Бик яратып, бик сагынып искә алам. Ул мине үзем үзем оештырырга өйрәтте, чөнки анда шул хәтле күп кешеләр белән эшлисең. Музыка редакциясендә, әдәби редакциядә мин хәтта берничә тапшыруда эшләдем, әле редактор буларак та. Зөһрә Сахабиева турында беренче тапшыруны мин эшләдем, җырчы буларак. Каләм шарлап карадым, бик яхшы гына матур гына әйтеп, халык белән эшләргә өйрәндем кешеләр белән. Ягъни нинди генә белемнең дә, нинди генә эшнең дә бер кашан да зыяны булмый. Ул сиңа алга таба барып кирәк була. Һәм мәсәлән, әйтик, халык алдына чыгып чыгышлар ясаганда, аудитория белән эш иткәндә, хәтта майданнарда чыгыш ясаганда, телевидениедә эшләгәнем, һәм хәтта ки әйтер идем, менә шу театр училищесында укуым да, ул миңа зарар түгел, файда гына. Мин үземне ничек тотырга беләм. Ничек сөйләргә беләм. Ул бик кирәк, оратор өчен дә, лидер өчен дә бик кирәк сифатлар. Ә инде менә шул тарих буенча кандидатлык диссертация яклавым, гомумән фәнне һәм әдәбиятны системага салырга өйрәнүем, ул миңа инде милли хәрәкәттә, милли хәрәкәт өчен системага салырга да ярдәм итте. Депутат буларак да ярдәм итте. Инде менә милли хәрәкәт дигәндән, әгәр дә без тарихка күз салсак, милли хәрәкәттә катнашкан шәхесләрнең барысы да диярлек үзләренең актив эшчәнлек чорын инде ул 89-90 елларда башлап җибәрәләр. Бу аңлашыла ки, Советлар Союзында таркалган чоры, Россиядә революциялар чоры, суверенитетлар парады чоры. Сезне нинди дә булса, менә бу сукмакка кирип китәргә нәрсә әттәргеч бирде төп? Менә сезнең үз аң китердеме, кемнеңдер әйтүе китердеме? Нинди сәбәпләр булды? Юк, бер кемнең әйтүе дә китермәде. Мин бит әле редакцияларда журналист булып та эшләдем. Әйтик, ватаным Татарстанда, Татарстан яшьләрендә ими, башка редакцияларда. Шунда мин иң авыр проблемалы хатларны тикшерергә мине җибәрәләр иде районнарга. Колхоз председателләренең халыкны рәнҗетүе, райком секретарларының, гади халыкның күргән авырлыклары, шушыларны өйрәнгәндә мин кешеләрнең хукуксызлыгын күрдем. Аннан соң судларга хәтле барып җитә идек. Шушы коммунистлар партиясе режимнары белән мин хәтта судлашкан вакытларым булды. Аннан өйрәнә-өйрәнә мин килеп чыктым, безнең аерым кешеләренә түгел, милләтебез дә хукуксыз икән бит. Кеше хукукына милләтнең дә хукуксыз икәнлеген күрдем, һәм милләтнең тарихын бөтенләй өр-яңа күзлектән өйрәнә башладым. Менә мысына инде гаҗәпкә каршы, миңа урыс тарихчысының язмышын өйрәнү ярдәм итте. Михаил Худяков буенча мин диплом өчен якладым. Аннан соң кандидатлык диссертация якладым. Шушы Михаил Худяковны өйрәнгәндә мин чын мәгънәсендә татар тарихының фаҗигасын аңладым. Аңа хәтле мин аны белмәгәнмен икән. Безнең мәктәпләрдә аны укытмыйлар бит. Аның «Очерки по истории Казанского ханства» дигән китабын безгә Казан утларында эшләгәндә яшереп кенә копиясын күчермәсен бирделәр. Без аны бертендә укып чыктык. Шуны укып мин тетрәнеп,
Биринчи тапкыр Казан Кремлине барып, тизленип, дуга кылып, йылы-йылы шушы шушында шәһит киткән әби бабаларыбыз рухына дуга кылып, бу 83-нче еллар, уйлап барагыз, 84-ләр, мин өйрәнә башладым, шушыңа кирип киттем, үземә сүз бирдем, милләтемнең тарихын өйрәнермен, шушы әйберләрне халыкка мин дә җиткеремен дип, һәм шушы юлдан Аллага шөкер баруымы бүген дә дәвам итәм. Фәүзия апа, менә бу юлдан киткәнегезгә бер кайчан да үкенгәнегез булмадымы? Ни дип әйтәм? Чөнки бит сез бу тормыш юлында шактый аның аркасында кыен да ашаган кеше. Юк, киресенчә мин Аллаһы Тәгаләгә шул хәтле рәхмәтле. Мине шушы юлга чыгарган өчен бу теге уйнап кыланып әйтү түгел. Әгәр мин шушы юлга чыкмыйча, менә мәхәббәт турында гына повестьләр язып утырсам, мәкаләләр генә язып утырсам, алай да мөмкин. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә миңа шушы миссияне әзерләгән булган, шушы хезмәтне әзерләгән булган. Мин аңа ялгыша-ялгыша килдем. Мин аңа абына-абына килдем. Мин аңа бәлки газаптана-газаптана да килгәнмендер, әмма ләкин кыйналган саен ныгыдым, ялгышкан саен акылым ачылды, зиһеним ачылды. Судларында үттем, утларында үттем мин, бөтенесен үттем. Барыбер әлхәмдүлилләх дим. Бу бит милләтем өчен эшләнгән, милләтемә әзрәк кенә мин яхшылык эшли алганмын икән, алганмын икән. Әзрәк кенә аның теле үсеп китәргә, дине үсеп китәргә, иманы яңарырга ярдәм иткәнмен икән. Моннан да зур бәхет була алмый бит. Әле җитмәсә бу минем иҗатыма да тәсир итте. Минем иҗатымның офыклары киңәеп китте. Мин теге мәхәббәт турында язып утырган кешедән, күңел дөньясы турында язып утырган кешедән социаль темаларга чыктым башка, башта. Аннан соң тарихи темаларга чыктым. Милләт темасына мин бөтенләй башка җиһани күзлектән карый башладым. Зур биеклектән карый башладым һәм шушы күзлектән карап язам соңгы әсәрләремне. Ул мине байытты гына һәм шуңа күрә мин моны бәхет дип саныйм. Менә сез сөйләмегездә атап киттегез, судларны үтәргә туры килде дип, без менә тарих биографиягызга күз салсак, шуннан да сезне ике тапкыр шартлы рәвештә милләтара низах чыгаруда гаепләп хөкем иттеләр бит инде. Әмма суд утырышларын икесендә дә сез ул карарлар белән килешмәдегез. Шуннан да менә сез үзегезне 100% бу очракта хаклы дип бәяләдегезме? 1000% хаклы дип бәяләдем, йөз генә түгел. Чөнки беренчесе безнең Берләшкән Милләтләр Оешмасына Татарстанның бәйсезлек декларациясын таныгыз дигән мөрәҗәгать өчен мине хөкем иттеләр. Моның нәрсәсе бар? Аны җитәкчеләр мөрәҗәгать итәргә тиеш, мин генә түгел. Без Милли Мәҗлес исеменә мөрәҗәгать иттек, мине хөкем иттеләр. Мин ул судларны татарча алып бардым, мин аларның үзләрен хөкем иткән кебек булдым әле дөресен әйткән вакытта. Алар мине хөкем итсәләр дә, мин тарихи дәлилләр китерә-китерә, татар халкының хакы бар, декларация кабул итәргә дә, бәйсез булырга да, дәүләтле булырга да хакы бар дип, мин тарих өчен суд беркетмәләрендә калдырдым. Бер 50-100 елдан соң татарның тарих өчен суд каршында, милләт өчен судлар, мәхкәмәләр каршында басып, хөкем ителгәндә теркәлеп калдыру өчен мин татарча алып бардым һәм бөтен тарихи документлар белән исбатладым милләтнең хаклы, ә аларның хөкем итүчеләрнең хаксыз икәнлеген. Ә икенчесе мине хөкем иттеләр, һаман шушы мөселманнарны яклаган өчен, кырым татарларын яклаган өчен, хәзер дә яклыйм мин аларны, нигә якламаска? Алар да кырым татарларының ана ватаннары, Кырым татарларының дәүләте булырга тиеш, һәм мөселманнарны изәлекләүен туктатырга кирәк. Һәм әлхәмдүлилләһ, ул изәлекләү әзме күпме булса да тукталды, мысына да бердә үкенмим, чөнки бит әле Аллаһ Тәгалә каршында җавап бирәсе бар. Менә 1991 елда Фәүзия апа сез Россия территориясында, Татарстан территориясында Россия президентын сайлауга каршы ачлык игълан иткән кешеләрнең берсе. Ике атна дәвамында сезне халык ул вакытта мәйданнарда кулга күтәреп йөртте. Менә шул чорда сезне күтәреп йөрткән халыкның берни кадәр өлеше дип әйтик, Фәүзия Бәйрәмовны соңрак яратмас булды. Ягъни бер яктан мәхәббәт, икенче яктан теге нәфрәт янәшә йөргән кебек. Сез аны үзегез сизмәдегезме? Аның ярату-яратмавы электә бар иде инде. Халык тегел бер төрле генә буламый, гел кулагына күтәрмәй. Мәйданнарда анда инде ачуланып китүчеләр дә була иде, төрлесе булды. Ә инде нәфрәт юк дип әйтмәс идем. Татар халкының мин ул хәтле нәфрәтен сизмим. Әмма ләкин сайлаулар вакытында, сайлаулардан чыгып калгач, 95-нче елны, миңа бик каты шок булды, дөресен әйтергә кирәк. Менә минем яраткан милләтем минем өстемнән чыгып китте дигән дигәнрәк, миндә дә андый фикер туды. Әйе, мин хәтта мәкаләләр, шигырьләр дә яздым. Аны үземнең ялгышым безли башладым. Кайда минем ялгышым? Аллаһ Тәгалә
Ишы бит инде бу милләт ише түгел. Аллаһ тагала шулай мине төшүрүп калдырыгына түгел, мен анда бүтүн капкалар ябылды дирсин айткенде. Югары советка да мине кертмәдләр, радиога, телевизияга чакыру турында хыялланырга да мөмкин түгел. Бүтүн ишекләр ябылганда миңа бер ишек ачылды. Аллаһ тагаланың ишеге ачылды. Мин ялгышымы аңладым. Мин гел милләт, милләт дип милләт алдында тизләнеп, Аллаһны ынткан булганмын. Мин Аллаһка кайттым. Аллаһ алдында тизләндем. Ялгышларымны түзәттем. Һәм милли эшләргә яңадан әйләнеп кайттым инде Аллаһның нуры белән нурланып, Аллаһның Коръәне белән коралланып. Мин барыбер әйләнеп кайттым милли хәрәкәткә. Һәм мин бер дә әйтәсем килми, менә халыкның икегә бүленде, ярату яратмау дип. Халык ул вакытта беләсез, менә нәрсә өчен әзрәк безнең милли хәрәкәттән чигенеп торды. Алар Татарстан җитәкчеләренә ышандылар. Алдык бит инде бәйсезлекне диделәр. Инде суверенитет бар бит, нигә бәйрәм вакымашау итеп йөри? Шәймиевләр эшләп битерсеннәр. Бәлки халык та хаклы булгандыр. Бәлки хаксыз булганнары да балдыр. Мин бит гел әйттем. Татар теле дәүләт теле булсын. Ул бит кагаздә генә дәүләт теле. Булай дәүләт теле була алмый. Татар теле әгәр җитәкчеләр сөйләшми икән, парламентларда сөйләшмиләр икән, бетәбез биттек гел мин шагын кактым тел турында. Һәм менә шулар дөрескә чыкты бит минем әйткәннәрем. Фәүзия апа, менә сезгә менә бу шушы тормыш юлыгызда дип әйтик, иҗтимагый эшчәнлегебездә, сәяси эшчәнлек юлында үзегезнең дусларыгызны, фикердәшләрегезне югалтырга туры килдеме? Милли хәрәкәттән китүчеләр булды, минем белән аралашуны үзүчеләр дә булды. Мин дә кайберләр белән аралашуны үздем, бәлки үзергә дә кирәк булгандыр, чөнки бөтен кеше белән дуслашып бетереп булмый. Әмма ләкин менә кайларга гына барсам да, Сибиргә барсам да, Уралга барсам да, Башкортстанда барсам да, иң беренче милли хәрәкәткә кем нигез салган, мин беренче шуларны эзләп табам. Шушыларны эзләп табам, аркаларына сөйеп рәхмәтләремне әйтәм. Алар инде картлар, хәзер улы кешеләр, нәрсә исәң дә алар бит башлап җибәргән. Аларның әле әлхәмдүлиллаһ бер өлеше исән, бер өлеше инде бакыйлыкка төште. Шуңа күрә мин әйтмим зурлап югалту булды дип. Кайбер кешеләр китсә дә, без бүгенге көндә дә Казан урамнарында, менә хәтер көннәрендә, 30 август көннәрендә шул кешеләр җыела. Алар белән бергә без барбыр. Шуңа күрә мин зур мәгънәдә ул хәтле югалту булды дип уйламыйм. Менә Туфан ага Миннуллинның үләренә бер ай кала язган язмасыннан бер хатирәләрне искә төшерәсем килә. Чөнки ул язма да ул сезнең белән булган вакыйгаларны искә ала. Бәлки сез аны укыгансыздыр да. Онда былай ди ул: шәхсән мин үзем Фәүзия Бәйрәмованың характерын бик үк яратып бетермим. Әмма ләкин Фәүзияне кимсетүче, каралтучылар ягына бер кайчан да басмадым. Мин аны һәр вакыт яклап сөйләдем ди. Туфан ага, Фәүзия Бәйрәмованың характерын ни өчен яратып бетермәдем икән? Әллә сезнең характерыгызны яратмаучылар тагын булды дип саныйсызмы? Һәм ни өчен яратмадылар икән? Туфан абыйда, мин дә бер-беребезне шәхес буларак таныдык, һәм күңелләрдән генә барыбер яраттык. Әмма ләкин Туфан абый миннән өректе бераз, яратып бетергәч кенә мин дөрес сүзне әйтеп куям да оңа тагын чигенергә туры киләчәк. Мин дә, мин Туфан абыйны якын әйтеп бетергәч кенә ул җитәкчеләрне яклап бер сүз әйтеп куер да мин тагын гайрәтем чигер дип без һәр вакыт ике арада бер ара калдырдык. Әйе, ара калдырдык. Бик якынаймадык, әмма ләкин шәхесләр буларак бер-беребезне таныдык, иҗатын таныдык. Бер-беребезне пишыратмадык, һәм кирәк булганда астан гына бер-беребезгә җилкә дә куйдык. Бу мөмкинлекләр бит инде, милләт эшләре. Шуңа күрә мин Туфан абыйның бу үләр алдыннан язып калдырган вәсиятнәмәсен, җылы сүзләрен бик йөрәгем белән кабул иттем, бик рәхмәтле булдым. Аңа кадәр мин аңа үземнең бер китабымны бүләк иткән идем. Милләтнең бәхете һәм бәйсезлеге өчен көрәшкән, эшләгән изге эшләрегез өчен бик зур рәхмәт. Алга таба да бергә-бергә булыйк дип бер җыелышта бик янәшә утырдык. Ул безнең соңгы утыру булган март аенда, шушы үләсе елны, шушы китабымны биреп, менә шунда без орындыклар гына янәшә булмады. Ничектер рухларыбыз да бик якынайды. Шушылай китап бирешерлек булгач бер-беребезгә. Мин инде уйладым, алга таба зур проектлар өстендә эшләрбез, тагын да якынаербыз, милләт мәсьәләләрендә уртаклашырбыз дип. Әмма ләкин менә язмышта башка төрле язылган булган. Ул үзенең шушы соңгы мәкаләсен язды да бакыйлыкка күчте. Инде орны җәннәттә булсын. Үлгәч ул миңа бер тапкыр төшемә керде. Мин аңа бик чиста су агызып бирдем. Ниндидер бер чыганактан ул бик рәхмәтле булды шушы су өчен. Мин аны дуа дип кабул иттем, чөнки мин чын мәгънәсендә дуа кылдым аны. Амин, шулай булсын. Әйтегез әле, сез менә бүген дә
иштимагый һәм сәяси тормышта актив эшчәнлек алып барам дип үзегезне санайсызмы? Мин бер мәлгә активлык кимедем. Мин бер мәлгә китеп тордым. Дингә килгәч, дөресен әйтеп сөйләшергә кирәк. Дингә килгәч, урамнарда теге байра күтәреп йөрегә, кычкырып йөрегә хәтта, тәнкитләргә, кемнедер каты-каты мин уңайсызландым. Миңа карап дингә бәя бирәләр, дин шушылай икән дип әйтмәсеннәр дип, мин бераз үземә йомылдым. Әмма ләкин күрәм Татарстанны бөтен яктан кысалар, татар милләтен бөтен яктан кысалар, татар телен бөтен яктан кысалар. Шунда мин әйттем, булай булмый. Милли хәрәкәт белән бергә булырга кирәк, милләт белән бергә булырга кирәк. Намазыңны да укы Фәүзия, дин ичендә эшли алганыңны эшлә, әмма милләтен ташлама. Шуннан соң мин инде яңадан зурлап диярлек милли хәрәкәткә әйләнеп кайттым. Мин 15 ел буе татар конгрессының башкарма комитеты әгъзасы булдым һәм бүтән Сибир буенча эшчәнлек алып бардым конгрессның юлламалары белән. Бик нык эшләдек конгресста. Мин хәзер конгрессны тәнкыйтьләүчеләргә кай вакытта хәтеремдә кала. Алар теге ниндидер күренгән, күренмәгән эшләрне итәләр дә, анда бит әле без дә бар, анда шушы конгресс әгъзалары да бар, анда безнең эшләгән эшләр дә бар, уртак эшләр дә. Шуңа күрә мин конгресста эшләгән эшләремдә, татар милли хәрәкәтендә, милли мәҗлестә, иттифак партиясендә эшләгән эшләремдә милли хәрәкәткә яңадан әйләнеп кайтты дип уйлыйм һәм бик сөенәм шушы юлга яңадан кирип китүемә. Менә әгәр дә без тарихка күз салсак, анда хатын-кыз лидерлар дип әйтик инде, бармак белән генә санарлык, алар менә көчле лидерлар, шундый дөнья күләм масштабта да шулай һәм берегәйле дип әйтергә кирәк. Менә шушы нисбәттән сезнең кызыгызның әйткән сүзләре искә төшә. Әни бәхетсез кеше лидер була алмый ул дигән, ялгышмасам. Менә бу сүзләрне ул шәхсән сезгә карата әйттеме? Ягъни әллә инде ул образлы әйтелгән сүзләр идеме? Юк, минем кызым битендә бик зур җирләрдә укыды. Кипрларда шу сәясәт белгече буларак укыды, Анкараларда укыды. Ул инде безнең милли хәрәкәткә карап бик гаҗәпләнде, чөнки без теге урам сәясәтчеләре идек. Ул әйтте инде, урам сәясәтчеләре булып та шушын хәтле эш эшләгәнсез икән, бу бик зур әйбер, әмма ләкин милләт бәхетсез, милләтнең лидерлары да килеп чыга бит инде. Бәхетсез милләтнең бәхетсез балалары дигән мин бер сүз әйтергә мәҗбүр булган идем. Такташ турында язганда да, Хади Аси турында да язганда да, кайсы атылып үлгән, кайсы ничек үлгән, Муса Җәлилләр турында әйткәндә дә бәхетсез милләтнең бәхетсез балалары дип, бәлки шушыларны уйлап әйткәндер. Әмма ләкин мин үземне һич кенә дә бәхетсез сизмим. Мин дөньяда үземне бик бәхетле сизәм, чөнки әлхамдулиллаһ Аллаһның рәхмәтендә дип уйлыйм үзем. Шушы дин ислам юлында чыктым. Милләтем өчен тау хәтле хезмәтләрем бар. Милләтем алдында яхшымы яманмы үземнең исемем бар, язып калдырган китапларым бар, гаиләм бар, әлхамдулиллаһ, миңа һәр вакыт ярдәмгә килә торган, минем эшемне дәвам итә торган балаларым бар, китапларымны тәрҗемә итәләр, аларны пропагандалыйлар, дуа кылып утыра торган мөселман кардәшләрем бар. Шуңа күрә мин үземне һич кенә дә бәхетсез дип уйламыйм. Милләтебез дә бәхетсез булмасын дип дуа кылам. Әйтегез әле, менә инде балалар турында сүз чыкты. Сезнең ике балагыз да, улыгыз да, кызыгыз да, алар үзләренең эшчәнлекләре буенча һәм тормыш итү рәвешләре буенча дин юлыннан эшчәнлекләре дә дингә бәйле ялышмасам, бу сезнең тәрбия нәтиҗәсеме? Юк, мин әйтмәс идем, теге балалар тулысынча дин юлында булсалар да, Аллаһны танысалар да, гамәл гыйбадәтләрен кылсалар да, алар теге мулла абыстайлар булып йөрмиләр, алар шушы милли филология юлында. Балаларым 5-6 төрле тел белә, китаплар тәрҗемә итәләр. Әхмәт Тимерләрне, мәсәлән, хәзер Чыңгыз Айтматов турында китабымны, әнисе турында китабымны улым тәрҗемә итеп утыра. Дөнья халыкларының әдәбиятын, мәдәниятын тәрҗемә итеп утыралар. Сәясәттә, бигрәк тә кызым бик зур мәкаләләр белән чыкты бит инде заманда, «Звезда Поволжья» газеталарында, «Ватан Татарстан» газетасында. Улым бик зур хезмәтләр тәрҗемә итте фарсы теленнән, гарәп теленнән, төрек теленнән, инглиз теленнән, рус теленнән татарчага. Бик сөенәм, чөнки улым Чаллыда татар гимназиясе бетерде, татар теле бик камил. Шуңа күрә инде мин дин юлына килгәннәре дин Аллаһны танулары Аллаһның рәхмәте дип уйлыйм. Ә инде милли югынты барыбер инде әнидәндер дип уйлыйм, миннәндер дип уйлыйм. Белүемчә сезнең ике балагыз да бүген көндә туган җирләрдән читтә яши. Һич кенә дә түгел, икесе дә Казанда. Икесе дә Казанда, ике балам да Казанда. Инде 21-нче гасыр башыннан бирле икесе дә 2000-нче еллардан бирле Казанда, икесе дә шушында майданнарда, хәтер көннәрендә, 30 август көннәрендә минем белән бергә майданда, минем белән бергә
курултайларда менен билем бирге театр залларында ул матбугатта таратылган һәм интернетте таратылган гайбет. Мине тиге шүмөтү баласылары килсе, шушуны айтылар инде мен инде яза-яза да арыдым, мен бәлки менә моны соң аңлап калдылар. Әйе, балаларым билем алдылар да милләткә хезмәт итәбез дип шушында Татарстанга кайттылар, Аллага шөкер. Инде кабат дин темасына әйләнеп кайтыйк әле, менә сезнең бер интервьюда әйткән сүзләрегез бар икән. Мин дингә килгәннән соң йомшаграк булдым дип. Йомшардым дип. Дингә килгәнче Фәүзия Бәйрәмова кырыс идеме? Һәм нәрсәсен йомшар, ничек йомшаруны сез нинди мәгънәдә әйтәсез аны? Беләсезме, мин дингә килгәнче дә кырыс түгел идем. Чөнки мин нәрсә исәң дә бит инде булын, күл балыгы, канатсыз акчарлар кебек лирик повестьлар язып дөньяга чыккан кеше теге каты таш була алмый. Мин лирик әдәбият белән, нәфис әдәбият белән дөньяга килгән әдәбияткә килгән кеше кырыс була алмый. Әмма ләкин мине шушы милли сәясәттә милләт язмыш өчен, Татарстан язмыш өчен көрәш кырысландырды. Майданнарда аш яту, хамашлы судлар каршында басып тору, хаман милләтне мыскыл иткәнгә күкрәк куеп, үземнең күкрәгемә куеп, аны якларга тырышу мине бераз катландырды. Дөресен әйтеп сөйләшергә кирәк. Характерымны, чөнки анда башкача мөмкин түгел, анда җибеп торсаң, өстеңнән тапчап чыгып китәләр. Сәясәт ул шундый пишрагай бер, өстеңнән чыгып китәләр. Ул үзеңә пишрак бул дигәнне аңлатмый. Инде һич чыгу үзеңне саклый белергә өйрәнерәк, әлбәттә монда сүз үзеңне саклый белү турында гына бармый. Милләт хәтле милләт өчен көрәшкә чыккансың икән, син җибеп җылап утыра алмыйсың икән. Утыра алмыйсың, сиңа кырыс буларга туры килә. Ә дингә килгәч, минем чынлап та хылкым бераз йомшарды, кешеләргә карашым йомшарды, ката әйтүләрем бетте. Хәтта оппозициядә дә мин ката әйткән кешеләрнең кайберләреннән хәтта гафу да үтендем. Җитәкчеләрдән дә гафу үтендем. Мин катырак әйткән булсам, сез мине гафу итегез дип, мин чөнки теге дөньяга баруын теләмим. Мин менә хәзер шушы телевизор каршында да ул сүзне әйтә алам. Әгәр миннән рәнҗетелгән булса, ниндидер каты сүзләр әйткән булсам, сез әйтеп беләм оғып, кичерегез дип, мин хәзер дә ул сүзне милләттәшләремә әйтә алам һәм әйтергә дә тиеш дип уйлыйм. Ул шулай булырга да тиеш. Дин кешесен ул ямсыз хулыклы булырга тиеш түгел. Дин бит кешене йомшарта, яхшырта, чөнки Аллаһ Тәгалә үзе миһербанлы. Без дә шушындый булырга тиеш. Мин бик сөенәм, менә шушы диннең мине шушылай яхшы якка үзгәртүенә. Әйтегез әле, Фәүзия апа, менә бигрәк тә бу 90-нчы еллардан соң инде теге дингә тагын да шулай юл ачылгач дип әйтик, татар традицион ислам диненә дип әйтик, шит агымнарның үтеп керүен сез танысызмы? Булдымы андый очраклар? Бар дип уйлыйсызмы сез аны? Беләсезме, мин аны башта танымадым. Чөнки мин алары белән дә аралаштым, булары белән дә аралаштым. Һәм чагыштырдым. Укып кайткан егетләрдә гыйлем бар, һәм күбрәк безгә караганда. Алар 10-шар ел Мәккә Мәдинәләрдә укыган, алар Коръәнне яттан белә, алар дөрес сүрәк алып бара динне. Алар бөтенесен белә, әмма ләкин тормышны белмей. Мин әйттем, эх, бу балаларның аякларына аю баскач аңларлар аңлавын, әмма ләкин аю басканда соң булыр дип. Шундый әйтем бар бит инде аю баскач. Бу чын мәгънәсендә аю булып чыкты. Нәрсәне күзә тотканны беләсез. Ул менә мин сукланган, мин дөрес дин тота дип иткән балалар кайсы төрмәдә хәзер, кайсы базарда шалбар сатып тора, кайсы бу елдан качырга мәҗбүр булды, хәтта диннән киткәннәре дә булды. Чөнки без бит үзебезнең элеккеге Казан ханлыкларында кебек, Алтын Урда вакытларында кебек үз дәүләтебездә яшәмибез. Без кайда яшәгәнебезне беләбез, һәм шушылар белән без хисаплашырга мәҗбүр без. Яшәр өчен. Яшәр өчен. Милләтне саклап калу өчен, шушы шартларда булса да динне саклау өчен, аны бабайларыбыз белгәннәр. Шушы шуңа күрә ул традицион димдә әйтелгән, әлбәттә мин динне традиционга, традицион булмауга бүлү ягында түгел. Дин бар, я бар, я юк инде ул. Әмма ләкин шушы шартларга ияләшкән дин бар. Шушы милләтнең хулкын белгән дин бар. Әле милләтнең дә хулкын белергә кирәк бит. Бөтен татар бит әле диндә дигән сүз түгел, күңелендә булса да аның гамәле юк, аны куркытырга ярамый, аның башына тиеп торырга ярамый, аны биздерергә ярамый, аркасыннан кага-кага, кочаклашып йылый-йылый, аңа ярдәм итә-итә күңелендә булган татарны шушы юлга чакырырга кирәк, җәннәтләргә чакырырга кирәк. Мин инде хәзер урталыкны сайладым. Мин теге тилереп тә йөрешем килми. Традицион дин, изге чишмәләр фәләннәр дип теге уйнап та йөрешем килми. Суфиланып та йөрешем килми. Юк, мин ул түгел. Шул ук вакытта теге егетләр кебек кап-кат итеп алып, менә бөтенегез шулай белегез дә. Фанатиклар. Әйе, бөтенегез белегез дә, бөтенегез йыгылыгыз да дип алай булмый ул.
Şuna göre millet bilen birge alıp barına gerek. Altın ortalık. Altın ortalık milletini bizdirmişi, milletini yaratıp, milletini kızganıp, mine şuşular bulsa milletini de anlay. Allah da yarata millete dinge gelecek. Bizim millet birkaçan dinini taşlamadı. Onun gamelinde bulmasa da küngülünde buldu. Hem ulanı en ağır vakitlerinde saklap kaldı. Hem dinge irik kilüge Tatarlar birinci dinge geldi. Şuna göre milletini kimsidirge yaramay, dinli dinsizge bulup, hem tradisyon ve habiga bulup da kimsidirge yaramay. Mine, biz indi eytirge yaratabız, bizim Tatarın, biz Tatar halkının bir kanatı din bulsa, ikincisi til deyip, birek de mine bu til meselesinde son vaqtta şaqtı, kim etmişliyip, şamanga çıratırgan uzgarışlar buldu. Россия президентының Ишкарладағы кеңешмеде айтылған сөздерінен соң бигерек те милли республикалар да шоушу нишектер барлыққа келе башлады. Ана тілін оқыту бойынша әйтегіз әлі мен сіз өзіңіз шәхсен балаға ана тілі болмаған тілді мәжбүри оқыту яқлы ма? Білесіз ме, мен бұл Путиннің көрсетмесі ол бетінде жоқтан бар болмады. Ең бірінші шуны айтасым келе. Ол адым-адым келінді мен бұл адымға. Иң беренче милли компания бетерделәр, аннан соң бердем дәүләт имтиханы рус телендә генә керттеләр. Өченчесе менә шушы күрсәтмә. Әмма ләкин бу күрсәтмә Россиянең үз законнарына да каршы килә. Һәм безнең законнарга да каршы килә. Әгәр инде күрсәтмә законнарга каршы килә икән, күрсәтмә гамәлдән чыгарылырга тиеш. Шуңа күрә мин инде барыбер өметләнәм, юристлар киңәш итерләр һәм иртәме соңмы Путинның бу күрсәтмәсе гамәлдән чыгарылыр дип. Bizim de yazışlar birliğinde idare yayılıp da şuşundu müracaat bilen Putin'a müracaat ettik. Bu kursetme Rusya zakonlarına karşı kilinge küre gamelden çıkarılırga tiyiş deyip. Eyinde uqıtılırga tiyiş mi tügül degen meseleye kilgen de Tatarstan Respublikası ul konstitusiyada devlet deyip yazılgan. Hem Rusya konstitusiyası bizim devlet ikendegi bizim öz konstitusiyasında tanı. Hem olguna da tügül Ул әйтә конституциясында үзенең бу республикаларда дәүләт телләре үзләренең шушы милли телләре ди. Ягъни рус һәм татар телләре бездә дәүләт телләре икәнлеген Россия конституциясы таный, ул безнең конституциягә язылган. Һәм безнең законнар тиге вакытта кабул ителгән тел турында закон, тел турында программа, мәгариф турында закон. Шул хәтле яхшы итеп толерант дип әйтәм хәтта. Кабул ителгән анда ширки бернең тыгырлык түгел. Шушы законнарга таянып, мин уйлыйм без телебезне яклый алырбыз дип. Әгәр бездә татар теле һәм рус теле дәүләт теле икән, барысы да мәктәпләрдә укырга тиешләр. Рәхмәт әйтә-әйтә укырга тиешләр. Чөнки мин хәтерлим, шушы закон кабул ителгәндә, мин Тимир Шәрәпович әйтте, 10 ел без әйттек инде телне өйрәндергә салдык 10 еллык. 10 елда аюны да биергә өйрәтергә була диде. 10 ел үтте, аюны биетергә өйрәтә алмадык. Аннан соң мәктәпләргә кертә башладык. Булай булмый. Çünkü onu bir durmuş tağı 60-70 yaşlı kişilerle üretip bulmayı 40 yaşlı mektepten başlarına gerek. Mekteplerde üretip dürüst de bulayım. Hem o kaldırılırga deyiş bütün Rusya boyunca hem Rusya özü de eylenip koytura elde bulayım bu meselege. Elbette biz de zakon yağından karağında Мында бер нинди теге канунларны бузу очрагы юк, чөнки безнең дәүләт теле буларак ул Россия тарафыннан кабул ителгән, мәгариф министрлыгы тарафыннан кабул ителгән программа нигезендә татар теле укытыла. Бөтен милләт вәкилләренә дип әйтик инде. Әмма монда мәсьәләнең икенче ягы бар, ул ничек укытыла? Менә сорау шул хакта туды. Ул ничек нәтиҗә юк? Бик юк нәтиҗә дә бар. Айтык нәтиҗә юк дип кенә. Телне белү мәсьәләсендә дип әйтәм. Менә 15, 10 yıl nemis tili okudular, İngiliz tili okudular, ol hatli evet mektepten bilip çıktılar mı sen? Mene şu ipilik tuzluk bilip çıksalar da ol Rus bağlarına bir gibet, Tatar bağlarına ez elbette. Mene min onu tikşirdim, 6 saat Tatarca, 6 saat Rusça okuyorlar. Bizim Tatarstan mekteplerinde eydik. Otnağa 6 ders Tatarca, 6 ders Rusça. Emme lakin şu şuna üstöp bit. Bütün fenler Rusça. Mene misinde bir kim ihtibar etmeyi. Физикасы болсын, математикасы болсын, химиясы болсын. Әле урысқа, урыс тіліне бит тағын шушы фәннерді үстелі. Бүтінесі урыса, язғанда мінәмісін бірде әйтмелер. Шуңа көре, рус тілі Татарстанда біргіне де қиыншылық көрмей, ол татар тіліне қарағанда 100 тапқыр артығырақ ұқытыла шушы фәннерінді үстеп, татар тілі керісінше шегінгене шегіне бара, Хәзер аны факультатив када калдырабыз икән, ягъни ирекле рәвештә укытырга. Ул битте дигән сүз. Менә мин Россия регионнары буенча йөрдем.
Onda başta bulay buldu. 62-63 oku yıllarında Hruşçov'un aytuğu boyunca bir saat içinde birinci sentyabr günü bütün Tatar mektepleri Rusça okuta başladılar. Okutucular kışkırıp yıladı, bağlılar kışkırıp yıladı, ama lakin şuşlay gitti. Yarar üzgatıp kuruşuru buldu. Allah'a şükür şuşundan o Sibirlerde, Urallarda Tatar tilin predmet bularak kirte başladılar. Kirttiler, 1-20 yıl okuttular. Ondan ul da bitti. Bitti değil mi hazır? Onlar kubisi bitti. Fakültatifka kaldılar. Şimdi o fakültatifka yürgeni yerdi, yürmegeni yerdi, o da hazır bitip bara. Min aittim Tataristan'a şu şey efet kile kurmasın deyip, işik tübüne kilip bastı. O Sibir'deki balalar bir Tatarsa kitap oku bilmeler, bir Tatarsa izlajen yasa şenini yaza bilmeler, minindi kitap azotorunda etminde. Mire siz ihtimar etseğiz, 50 yıl boyu Sibir'den bizge bir yazıcı da kilgeni yok. Mişer yağından bir yazıcı da kilgeni yok. Erkail Zaydullah sonunda yazıcı, Çuvarçıstan'dan kilgen. Koya taktaşlar, Koya Kerim Tinçurinler, Koya Bulat Süleymanovlar, birisi de yok. Çünkü mektep yok. Eğer biz Tataristan'da da şuşu fakültatifka kalabız iken, millet bitecek, gailede yine degen söz bile ma okmağız, gailede otana, balanı söyleşirge yine irat ala. Ukırga yazırga, bir güne otana da min yıllık Tatar edebiyetinde bir almay, min yıllık tarihinde bir almay, analizlere da irat almay. Şuna göre, bunun için mektep gerek. Tağın şunsun aytem, var ona tili, var mektep tili. Kubu çırakta mektep tülü ona tülün cine. Çünkü ona tülü üde bir yüzü ona, mektepte olar yüzlegen uktuşu Rus tülünde soyrap tıra bütün fenlerine. Hem bola mektepke barbaç Rus tülüne kuşa. Devlet yukarılığında ona tülüne, bu çırakta Tatar tülüne ihtiyaç bulmağan çırakta ona bir Rus tülüler gine tügül, Tatarlar da üremi başlarga mümkün. Siz kişisiz mi? Elbette, ihtiyaç bulunur nerse. Tatar mekte, Tatar balası Tatarça okuğan iken, onun yukarı oku yurtu bulurga gerek. Biz kan yıladık, milli üniversitelerini yapkanda, humanitar institutlarını yapkanda, kan yıladık, Tatar fakültelerini bitirgene ne iş gitsiz siz deyip, hazır cidekçiler de anladı. Mangayı biz bilen kilip berilgeç, hazır aşırga tırşalar, Allah'a şükür. Şuna kura yukarı oku yurtu da gerek. Hem iş orınlarında, cemaat orınlarında, parlamentlarda, Tatar tılı Çin mağnesinde devlet tılı bulurga deyir. Әлі ол кіріп кете алмады қызған сапаршы. Нешін біз ихтияж тудыра алмайбыз мұна. Үнде бит, үнде 25 жыл ұзды. Өзіміз сөйлешмейбіз. Парламентте бірнеше кіші кіне, шушы Азат Зияттинов болды, біз болдық заманында, Фендес Сафиуллиндер болды, Марат Абилар болды, Хазір Разил Валиевлар. Йоқ, депутатлар сөйлешмей, зор жиылышлар қатта юлламалар, рус тіліндегіне, олардан башларға керек, дәулет тілі дәулеттен башланырға тиеш. Урамнан түгел, урам тілі дейілмеген бетіл шоңа көре. Міне дәулет жетекшілері өзлері ғұрурланып, Татарша алып баралар екен, шетелдерге барғаш Татарша сұрашулар ұздыралар екен, Татар нелері білеңіне түгел, жәмағашылығына білеңіне түгел, ондағы ил башлықлары біленде, Татар тілі міне шын мәңәсінде дәулет тілі болыр еді. Әлбетті енді ғойледе, Cemiyette hem devlette. Bunda bir tane bir problem var bir tane. Biz oylarını iska çürdük. Bizim bir kotnaşlı kaklı oylaylar kub. Ona tele itip kim üstünlük verirler? Uruslu, Tatarlı oylaylarda. Onlar bir ona telin bilgilerine tiş bulak hazır. Bine, eğer biz mekteplerini buluya başlayabiliriz iken, bine Uruslarını hazır ukırga dilemiyorlar, Tatarlarına ayırıp alabiliriz de, o mümkün tügel. 40% Tataristan'da, Rusya'da 60% değil mi? Ол яртысын қазір бөліп алырға керек. Суғыш кетешек, толаш кетешек, қойсы тігеққа, қойсы бұяққа ол керек түгіл. Нешік барған шулай барсын, ұқытсынлар, Татарға орысқа білмесе, қатнаш қойлелерде қызғанышқа қаршы қойлелерде рус тілі, қойле тілі. Енді мектепте болса да, е отасының, е анасының тілін алсындар, рахмет әйтәйте үйренсіндер, ол бит келешекте керек болашақ. Демек, біздің де русларға аңлатуымыз жетмегендер. Анасын руслар дегенде мен бүтін рус халқында ғайыплемесейм. Мұнда бит бірнеше кіші бұтап жүрей. Олар электе бұтады, олар 90-шы yıllarda да болды. Хәзер де бұты бұлғаншық суда балық тұталар. Ол бүтін миллиет деген сөз түгіл. Міне мен хәзер итім 1.5 миллион кіші ғариза берген. Ерікті ұқты үтілейбіз деп. 1.5 миллион ұрыстан. Олай түгіл бе? Чоңа көре теге артық шаушу паника ақып тұр. Паникаға шықпаға берілерге керек түгіл. Артық бұйыртыға керек түгіл. Әлмет, кін ішлерге керек, іш нұқтада ішлерге керек. Бірінші міне, шушы Мәскеуге Путинларға хаттар язырға. Отаналар, имзалар зейіп, мен өзімді құл қойдым. Язушылар бірлігі, Татар Конгресі бүтіне біз ғаризалар қабыл еттік. Біріншісі шол. Екіншісі Татарстан жетекшілеріне. Çekinmesinler. Eğer Tataristan yetekçileri çekinmeyken, niçin var şulay kalacak? Üçüncüsü milletke müracaat. Üzü bizim milletke. Millet nık dursun.
Әгер милләт татарша оқытырға тілей екен, оны бір кім өзгерте алмай. Татар болып қаларға тілей екен. Һәм рухсатнамаларына да мөрәжәгать керек болашақ. Бүтін ісі белән эшләргә керек болашақ бізге, җәмәгатьчелеккә эшләргә керек болашақ. Менә монда инде без катнашты никахлар турында бернеқадар сөйләдек, Фәүзия апа. Белүемчә, сез катнаш никахларга каршы булган шәхесләрнең берсе. Оларны, ну, катнаш никахларны яклап чыкмаучыларның берсе. Сез менә шушы проблемаларның киләчәктә дә әле чыгуын күзаллап, менә шушындай позицияда торасызмы? Моның проблемасы нәрсәдә? Моның фаҗигасы дип әйтик, бармы бу фаҗига мы бу безнең өчен? Мин бу фаҗига. Катнаш никахлар милләт өчен фаҗига һәм афат, әгәр синең Россия буенча 60% милләтен катнаш никахларда булып, урыс милләте составында күсә икән. Үдәнле Уралның аръягында 80-90% татар инде катнаш никахларда икән. Татарсында 40% катнаш никахларда икән. Моны фаҗига димисең, нәрсә димисең? Ул бит татар милләтенә хезмәт итми. Татарча язмый, татарча укымый. Ислам диненә килми. Тиген мин бирән сәрәннәрен санамыйм. Бу фаҗига, бу бик зур зур югалту. Әмма ләкин бу мәсьәләдә эшләргә кирәк үләнешкән гаиләләр. Ягъни үләнешкәс инде соң, гаилә кыргач соң, без гаиләгә катнашырга хакыбыз юк. Менә гаилә кырганчы балаларга һәм гаиләдә, һәм җәмгыятьтә, һәм әдәбиятьтә, һәм бүтән телевидение шушы мәсьәләне әйтәп кенә балаларга аңлатырга тиеш. Татар үз татары белән гаилә кырсын, урыс үз милләте белән гаилә кырсын. Моның бер куркынычы да юк. Эш сугышка барып җитмәс, дип уйлыйм. Әмма ләкин шушы катнаш никахлар аркасында шушы хәтле күп проблема, аны күрмәмешкә салышалар. Менә бала туганнан башлап үлгәнгә хәтле проблема инде. Каберләре дә аерым име, исемләре дә аерым, диннәре дә аерым, пышмаклары да аерым, чиркәүләре дә аерым. Моны бит алдан ук хәл итәргә була шушы үләнешкә. Ягъни бу ике милләт ичендә трагедия дип әйтәләр. Әйе, моны чын мәгънәсендә рус милләте вәкилләре дә моны теләмиләр, моңа каршы язалар. Сез үзегез шәхсән гаиләдә нинди тәрбия чарасы алып барасыз? Беләсезме, мин теге аңлау бармы? Безнең менә мәсьәлә минем үземне гаиләдә урысқа каршы да, урыс белән дә тәрбияләмәделәр, чөнки без дөньяда татар милләте генә бар дип белдек. Без шундый сугыштан соңгы авылда үстек, радио юк, телевидение юк, китаплар татарча гына. Мин дөньяда татардан башка беркем дә юк дип уйлый идем. Мин урысның барлыгын Казанга килгәч кенә белдем, дөресен әйткән вакытта шул укырга нитергә дигәндәй. Ә инде балаларыма килгәндә, мин дә нәфрәт уятмадым. Урыс әдәбияты белән, дөнья әдәбияты белән балаларымны барып таныштырдым татар әдәбиятына. Өстәп, әмма ләкин барыбер үземнең сүзем әйттем инде, мөмкин булса инде үзебезнең милләт белән гаилә корырга дип шушындый сүзләремне, вәсиятләремне әйттем. Әлхәмдүлилләх, балаларым минем сүземнән чыкмадылар һәм чыкмаслар дип тә уйлыйм. Тиге нәфрәт уятмышыгына үзебезнең милләт белән, үзебезнең дин кешесе белән гаилә коруны хупладым. Хәзер дә хуплыйм, башкаларга да шуны киңәш итеп әйтәм. Менә безнең еш кына шундый әйтә торган сүзебез бар. Татар телен, татар милләтен сакласа инде авылларына саклап калар дибез. Әмма ләкин менә булай дип әйтеп, без Фәүзия апа тагын кабат ярык тагарак янында калмабыз микән? Ни өчен дип әйтәм, барбер шәһәрләшү, урбанизация процессы көчле, ул бара, ул елдан ел авылларны йота бара. Аннан соң авылларның үзләрендә дә авыл хуҗалыгында елдан ел эшче көчләр азрак таләп ителә, механикалар ша эшләр, яшьләр теләми-теләмиме бар шәһәргә китәргә мәҗбүр була. Менә бу очракта нәрсә? Нәрсә генә әйтсәң дә, милләтнең теленең дә, моңының да чишмә башы авылда. Без шундый хәлгә калдык. Казан җимерелгәннән соң, дәүләтләребез юкка чыкканнан соң, без авылларга сыенып, милләт буларак исән калдык. Хәзер кире процесс бара. Хәзер кире процесс бара, әмма ләкин урыслашу файдасына бара ул процесс. Безнең файдага түгел. Әмма ләкин мин шулай да әйтер идем, менә мин хәзер карап барам, яшьләр хәрәкәтләрендә мин интернетта да бик актив эшлим бит инде, бөтен матбугатында карап барам. Татар яшьләре арасында да милли рухлы яшьләр бик күп. Олар шушы бейсизлек балалары дим мин. Бейсизлек чорларында безнең сүзгә ышанып татар гимназияларына барган, татар мәктәпләренә барган шушыларын тәмамлаган балалар, олар милли рухлы, милли телле һәм милли мәдәниятне, милли тарихны тудырырлык балалар. Ягъни эшли алганбыз бит. Минем үземнең гаиләмдә дә шушы хәл. Алар бит шәһәр балалары, шәһәрдә туып үскән балалар, әле инде чит илләрдә үскән балалар. Ягъни эшләп булган, шуңа күрә мин авылымда сызып ташламыйм. Кайтып егылырга авыл кирәк нәрсә булса да, сыенырга авыл кирәк, кушакларга авыл кирәк, ашатырга, исертергә авыл кирәк. Шул ук вакытта 21-нче гасыр заман бүтәнәй башка төрле, ритм башка төрле, шәһәрендә бирегә ярамый. Бүтән архивлар шәһәрдә,
Бүтін музейлар шәһәрде, бүтін милли культура мәдәният шәһәрде, бүтін шәхесләр шәһәрде. Икесін дә алып барырга кирәк, аларны чәкештерергә ярамый. Мин икесін дә алып барам, мәсәлән, авылымнан да аерылмыйм. Туган ягымнан да аерылмыйм. Һәм шул вакытта шәһәрләрдә дә бүтін ала алганымны да, бирә алганымны да бирәм. Әгәр дә инде без Россия масштабына күчсәк, сез бит менә Россия буйлап сибелгән татар авылларының тарихын, язмышын өйрәнгән тарихчыларның, язучыларның берсе. Россия масштабында менә бу татар авылларының юкка чыгу процессын туктату мөмкинме? Әле бит ярар Татарстанда, әле без үзебез чанда дишек тор саклап, аларга игътибар биреп, бәлки тотарбыз да, Россия масштабында нишләп? Кайберләрендә хәл бик авыр, дөресен әйтеп сөйләшик, мичендәп тә ярак көнчыгыштан, Сахалиннардан Уралга, Кавказга хәтле бүтән татар авылларын йөреп чыктым. Иң авыр хәл Себердә. Анда юл да юк, газ да юк, меңләгән татар авылында мәктәп тә юк, 40 авылга бер мәчет. Иң авыр хәл Себердә, һәм бер өлеш татар авыллары Себер садлыкларына батып юкка чыгып баралар. Аларны саклап калып булмас, әмма ләкин анда да нык авыллар бар шәһәр тирәләрендә, Омск өлкәсендә дә, Төмән өлкәсендә дә, әйтик, Янбай кебек авыллар мәсәлән, шәһәр янындагы авыллар сакланып калып, Тубыл тирәсендәге авыллар иң яхшы хәл әйтер идем Татарстаннан кала Мишәр өлкәләрендә, Пензе, Мордовияларда, анда 10-шар меңлек татар авыллары, 10-шар мәчет, анда дин дә көчле, гайрәт дә бик көчле, әмма ләкин анда бер кимчелек бар, анда татар теле дәрес буларак атнага ике генә дәрес укытылса укытыла, укытылмаса юк, анда татар теле зәгыйф. Авылларда әйбәт, мәктәпләрдә зәгыйф, шуңа күрә хәзер аның бер генә язучы да килмей. Иң күп кешене бирергә кирәк Идел Уралга. Менә гел әйттем, хәзер дә әйтәм, ситтәге татарларны милләт буларак бәлки саклап кала алмабыз. Милләт бит ул кайда аның китаплары языла, кайда аның милли белгечләре әзерләнә, кайда аның шушы милли тарихы языла. Ул Татарстанда Идел Уралда дип әйтәм инде. Кайда ул күмәк әшеп әшей, миллионлап әшей. Шуңа күрә бүтән кешене бирергә кирәк булачак алга таба Идел Уралга, Татарстанга һәм Башкортстанга айрым проектлар, айрым уртак эшләр эшләп, шушы ике республиканы татарларын саклап калабыз икән, һәм Татарстанны саклап калабыз икән, милләтебез әле ул хәтле авыр хәлдә түгел. Менә Татарстан бетсә, без инде башка Россия субъектлары кебек калсак, авылыңны да саклый алмассың, милләтеңне дә саклый алмассың, Алла сакласын. Безне бит инде Фәүзия апа милләт буларак төрле этносларга бүлеп, бигрәк тә халык санын исәпкә алганда аны безгә һаман саен искә төшереп торалар. Без бүленгән Астрахан татарлары, Себер татарлары, Казан татарлары, әйме, Кырым татарлары. Менә болай бүлгәләнү бер яктан караганда безне милләт буларак ул таркатучы бер фактор. Икенче яктан менә шулык Себер татарларын без искә төшердек. Аларда бит проблема нәрсәдә булды. Алар бит без татар түгел, ә Себер татарлары дип баралар. Нәкъ менә үзләренең этник аерым без Татарстандагы татарлар белән бәйле түгел дип. Чөнки ул шул очракта гына буларга федераль үзәктән, җирле үзәктән кирәк ярагы өчен буларга бюджеттан акча күчерелә буларның үсеше өчен. Беләсез, бәйлелек. Менә ул бүлгәләү Астрахан татарлары, Себер татарлары, Кырым татарлары дип бүлгәләү ул күбрәк фәндә булды. Фәндә булды. Зур мәгънәсендә Россия татарлары бүлгәләнмәде. Ә инде Себер татарларының проблемалары аерымрак, алар бик еракта, алар чынлап та теге тел мәсьәләсендә дә, мәдәният тарих мәсьәләсендә дә бераз аерымрак тордылар. Менә мин санап киттем аларның авырлыкларын. Аларда нинди генә авырлыклар булса да, алар иң борынгы тарих аларда, иң борынгы тел аларда. Шуңа күрә аларны да саклап калырга тырышырга кирәк. Шул вакытта мин Себер татарлары өчен бик күп хезмәт куйган кеше, мин аларга ике роман язып бирдем, Күчем хан һәм Хиҗрәт романнарын, йөзләгән мәкалә язып бирдем. Мин аларга әйттем, әгәр сез аерылырга теләп, аерым бер дәүләт, инде һич чугы, милли автономия. Автономия, әйе, җирле автономия, милли район төзергә телисез икән, мин сезнең байрак тотып хәрәкәтегезнең башыгызда булырмын. Әгәр сезнең бу аерымлануыгыз Казан татарларына каршы Мәскәү кулында бер корал гына икән, мин сезнең белән була алмыйм дидем. Шуңа күрә аларда хәзер ике төрле бар, аерылдык дигәннәре, бар бергә булабыз дигәннәре. Мин уйлыйм, барыбер Себер татарлары белән уртак тел табырбыз, аларга ярдәм иткән хәлдә тарихларын язырга, телләрен саклап калырга, мәктәпләрен саклап калырга, белгечләр әзерләүдә ярдәм иткән хәлдә мин барыбер теге ахыргача балта чабып аерылу ягында түгел. Әмма ләкин дөньяны белеп булмый. Әгәр дөнья шул хәтле бутала икән, Себер айырылып Кытай ягында кала икән, Европа өлеше айырылып Европа өлешендә кала икән, ул вакытта Урал ягындагы Себер татарларына
тілесең тілемесең де исен қалу үшін өз дәулетшіліктері керек болашақ. Ол болған Сібір ханлығы, ол әлі 19-шы ғасырда Хатта Ғабдіраш Ибраһимовтың әтесін түрмеге отыртқандар Сібір республикасы болырға тиіш деген сөз үшін, ол хатта 17-ші жылдарда болып алған ондай ұмтылыш, ол хатта өзгертіп құру жылдарында болды Сібір республикасы дейміз деген, міне шондай уақытта Сібір татарлары ұйықтап қалмасындар еді. Бізге де керек, біз оның түп қожалары деп шешіріп шықсындар еді. Мен жәрдем етермін. Қазір тегі айырылып, бөлініп, соғысып жүру аяғында түгел. Әгер де біз бүгін Фәузия Бейрамоваға жазушы боларақ мұражағат етмесек, біздің тапшыруымыз тулы болмас еді. Фәузия апа, міне сіз қалам иесі боларақ әйтерге тілеген бүтін фикірімді әйттім деп айта аласыз ба өзіңіздің әсерлеріңізді? Әллә инде мүмкін болған қадарын ғана мен әлі жаздым деп айтасыз ба? Білесіз, мен қазір, бигерек те қазір, һәр китабымды, һәр әсерімді соңғы әсер деп жазамын. Шуңа күрә бүтін әйтесі сөзіме әйтіп бітіріге тұршам, бүтін ғымыр біткеннен ғына түгіл, яғи түрмәлер құрқынышы болудан ғына түгіл, дүнияны біліп болмай, біне шушында әйтіп қалайым, бүтін үшін әйтіп бітірейм, деп, біне Көшім хан турында язғанда да, Хизрет турында да язғанда да, Қырық сырт турында да язғанда да, шушы темаға қалған бүтін сөзіме әйтіп бітіріге тұршам, қой уақытта ол тіге, яқшы келіп шыға қой уақытта артық информация көп болатыға ауырлаштыра оқырға, әмі шул уақытта менің қошылып бітмеген темаларым бар. Әйтік, мен әдебе язушы боларақ башта менінде нәфис әдебетке келдім. Көңіл прозасы біләнде, Әмірхан абыларда шулай бәйе берді аңа, шынды нишке, шынды лирик әйберлер білә. Оның социалінде әсерлер кеттейме, әйтік, қару орман кебек, сұңғы намаз кебек. Онда мен тарихи романларға көштім. Тарихи романлар бойынша әлімін язып бітірмеген үлкелерім бар. Әйтік, күшіліп шықындыру әм репрессиялар темасын мен қазір бік нықлап үйрене башладым. Бұл біздің әдебиетте бік аз ашылған тема. Яры енді репрессияларға Ояз абилар язып қалдырды, Ибраһим Фәләқовлар, олар өздері турында язып қалдырдылар, өз көргенләре турында. Әмме ләкин булай менә үйрәнеп язу, тарихчы буларак үйрәнеп язганнар бик әз, менә Фәкил Сафинның саташып аткан таңы үйрәнеп язган әсәрләренең берсе, мин үзем менә 40 сырт дигән әсәрем, безнең онытмагыз дигән әсәрләрем, шушы үйрәнеп язган, тарихны үйрәнеп язган. Хәзер дә менә мин үйрәнеп шушы темага язарга уйлыйм, репрессия җырларын һәм көчләп чукындыру темасы. Күшіліп шоқындыру темысына ғымымен ненің ғайыз ұстақының Зүлейхасынан башқа бір әсер де йоқ деп айта алам. Ол титрендіргіш әсер, әмелекен ол бірден бір. Яғни сіздің бұ әдәби әсерлеріңіз олар барысы да тарихи шығанақларға негізленген. Әлбетті. Чүнкі Туфан аға Миннолинің тағын бір сөзі еске түші, Фәузия Бейрамованың оның язғанларында олар барысы да фактылар білен ұрасланған оларыны бір дешікті инқаритіп болмай деген сөзлер еске түшті тағын. Әлбетті, мен қазір тарихи әсерлерімі ұлырынға барам. Үйренем, бір барам, екі барам, мені бұл Хизрет деген романымы 10 жыл үйрендім. Шынки Сібірден Түркияға дин үшін көшіп кеткен 110 жылдық татарлар, Сібір татарлары торында язу үшін, оны шалыда отырып қына язып болмай. Башта Сібірге барып үйрендім, шушы қалған ауылар, олар нешік мекен. Онын Түркияға барып 10 жыл бойы үйрендім. Әмі ләкін язмышы тұрдым, шынки бір сұрауға жауабын білгісі дейді. Кеткенлері дұрыс болған ма, қалғанлары дұрыс болған ма? Шынки кеткенлері иманын сақлап қалғанлар. Нәсілдерін орыслашудан кәфір болудан сақлап қалғандар. Қалғандары тіліні мәдениетті сақлап қалғандар. Қойсы қақлы. Һәм шушыңа жауап тапқашқына мен 10 жылдан соңына язырға отырдым, чөнки бит мен халыққа жауап беруге керек. Кеткені дұрыс мы, қалғаны дұрыс мы? Һәм мен шушы сөзін айттым. Әгер татарының өз бәйсіз дәулеті болса, ол бұлайтып дүния бойынша қаңғырып жүрмес еді. Шынки бір ғана кіші де ерікті баштан өзінің туған жерін қалдырып кетмей. Олар да бітінде сарғайып өлгендер. Олар да бүтінде шушы қатты ғазаптар көргендер, әмме ләкин иманларын сақтап қалғандар. Мұндағылар да ғазап көргендер, ашлығы, репрессиялар еме. Әмме ләкин олар да татар болып сақланып қалған шушы саздықта болса да, нешік мен оларға қат етіп сөз айта алайым. Ол мискен кайларымның әгер дәулеттері болса, шушы Сібір ханлықтары болса, Қазан ханлықтары болса, біз арқабызға қапшы қасып дүния бойынша бақыт іздеп берер едік ме? Жоқ. Міне шуңа күрә барыбір көпме генә тіл десек те, мәктәп десек те, җәмгыять десек те, үз дәүләтең кирәк. Мин һәр вакыт дәүләтчелек тарафдарлары булдым, хәтта ирактардан аермалы булар да, хәзер дә шушы фикердә торам, татар үзенең бәйсез дәүләте булганда гына, ислам диненә чын мәгънәсендә килгәндә генә милләт буларак исән калачак. Фәүзия апа, безнең сүзләр көне буе сөйләшеп утырсак та бетмәс иде, чөнки сез бай тәҗрибәле, бай тарихлы язучыларыбызның җәмәгатьчелекләрнең берсе. Тапшыруыбызга килүегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Аллаһы Тәгалә сезне сәламәтлектән аермасын, чырышырга язсын. Аминь.